Hürmetli televizor караучылар, Соба дулкыннарының бүгенге булган чыгарылышын җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәбез. Зәңгәр экраннар каршына үзенә булган иң матур теләкләрне тыңлау өчен Байлар Собасында яшәүче Габдрахманов Әсгать Рәис улын чакырабыз. Байлар Собасында яшәүче әтиебез Габдрахманов Әсгать Рәис улының бүген 30 августта гомер бәйрәме 60 яшьлек юбилее. 21 ел дәврендә Татарстан Республикасы буенча Россельхозцентр инспекциясының Соба бүлегендә әйдәп баручы агроном булып эшли. Үз эшенең чын остасы ул. Хезмәт еллары дәвамында олы хөрмәт казанды. Әниебез Лимара белән 32 ел дус тату гомер кичерәләр. Без балаларына һәр яклап үрнәк булдылар. Кадерле әтиебез, сине чын күңелдән зур юбилеең белән тәбрик итәбез. Һәм иң җылы, иң яқты теләкләребезне телибез. Корыштай нык сәламәтлек, ак бәхетләр, куанычлар синең гомерлек юлдашың булсын. Тормыш сынауларына бирешмичә, матур гомер ит. Без бик бәхетле синең кебек әти, дәү әти, бабай булганга. Безнең өчен көчеңне кызганмыйча, безне үстергән, тәрбияләгәнгә зур рәхмәт сиңа әтиебез. Һәр вакытта да шулай киң күңелле, шат йөзле булып кал. Әниебез Лимар өчен дә син ныклы терәк, яхшы кайгыртучан ир. Без кыз һәм улыгыз сезне бик яратабыз. Инде оныклар сөясез, Аллага шөкер. Амилә кызыгызга 3 яшь, әскәр улыгызга 8 ай. Алга табада тигезлектә безгә яхшы киңәшләрегезне биреп, ярдәмләшеп гомер итәргә язсын иде безгә. Кирәк түгел алтын, көмеше дә. Читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып, өйгә кайтып кергәч, каршы алу өчен әти, әни бар. Әти булган йортның бәхете зур. Әни анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Синең барлыгыңны тоеп яшәү бу дөньяда әти бик рәхәт. Без бәхетле җирдә син булганга, барысы өчен сиңа зур рәхмәт. Иң изге теләкләрне теләп, тормыш иптәшең Лимара, улың Илдар, кызың Ландыш, кияүең Илнар, киленең Гүзәл, оныкларың Амилә һәм Әскәр, бу теләкләребезгә әбиебез Роза да кушыла диелгән иде котлау хатында. Хөрмәтле Габдрахманов Әсгать Рәис улы, 60 яшьлек юбилей көнегез белән без дә сезне ихластан котлыйбыз. Саулыкта, сәламәтлектә, якыннарыгыз янәшәсендә, тигезлектә, балаларыгыздан рәхәт күреп, матур гомер итүегезне телибез. Алдагы җырыбыз сезнең өчен яңгырый. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте.
bizning yuragi sinati baribizning teragi sinati yozmishimiz bo'lagi sinati ey bizning o'zagi sinati oila bizning yuragi sinati baribizning teragi sinati yozmishimiz bo'lagi sinati baribizning teragi sinati yozmishimiz bo'lagi sinati Хәзер инде без зәңгәр экраннар каршына Түбән Утар авылында гомер итүче Шаяхмәтов Ленар Миннуәли улын чакырабыз. Шәмәрдән газ үткәргеч станциясында 34 ел машинист газокомпрессорщик булып эшләп, 2019 елда пенсиягә чыгып, хәзерге вакытта Түбән Утар авылында гомер итүче Шаяхмәтов Ленар Миннуәли улының иртәгә 31 августта 60 яшьлек Алла юбилее дип башлана безгә килгән котлау хаты. Яраткан тормыш иптәшем һәм кадерле әтиебез Ленар белән 1990 елның 9 февралендә кавышып, инде 34 ел бергә гомер итеп, 2 ул үстердек. Алар үзебез шикелле тырыш, спорт сөючән, Аллага шөкер. Гомер юлында таянышым, балаларга ягымлы үрнәк әти булдың. Син безнең кадерле кешебез, назлы ирем дә, яраткан әти дә, оныгыбыз Әмиләгә ягымлы бабай да. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт сиңа. Тырыш кулларың белән төзегән хуҗалыгыбызда пар канатларыбыз кайрылмыйча, балаларыбызның уңышларына сөенеп, гомер күзләренә бергә атларга язсын. Бәхетеңнән күпләр көнләшерлек. Һәр вакыт без булдык янәшә. Каршы искән җилләргә бирешмичә, шатлыкларга сөенеп, мең яшә. Кадерле тормыш иптәшем һәм әтиебез, юбилеең белән тәбриклибез. Озын гомер теләп, алдагы тормыш юлларында сау-сәламәт, күтәренке кәеф һәм туганнар, балаларыбыз белән бәхетле көннәр ясын сиңа, сөекле һәм сөйкемле кешебез дибез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Лилия, улларыбыз Илнар, Илназ, киленебез Ландыш, оныгыбыз Амилә диелә, әлеге туган көн тәбрикләвендә. Хөрмәтле юбиляр Ленар әфәнде, чын күңелдән сезне юбилеегыз белән котлыйбыз һәм матур теләкләргә кушылабыз. Алга табада саулык, сәламәтлек белән тормыш иптәшегез белән тигез яшәүләрне Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Балаларыгызның игелеген күреп, оныкларыгызны сөеп, бу тормышның рәхәтен күреп, алга табада матур итеп яшәсәгез иде. Булады төрле шақы булады да инде узады. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесін. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесі қадерлі. Үзіп тұра бәғірден, матур яшисейді, алда балған ғымырны. Бүгенегесі қадерлі, үзіп тұра бәғірден, матур яшисейді, алда балған ғымырны. Җитәр җитмәс ризык кабып, кияр кимәс кисәк тә, безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Матур яшисейде, алда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Матур яшисейде, алда калган гомерне.
nişik gene demesek de bizning o'tganlarimiz o'zg'anlardan shu kuniga kelib jetganlarimiz o'zg'anlardan shu kuniga kelib jetganlarimiz bugungisi qadrla o'zib tura bag'rida ehmatur yashasayda valda qolgan umrni bugungisi qadrla o'zib tura bag'rida ehmatur yashasayda valda qolgan umrni Üstələr tulub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsin. Üstələr tulub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsin. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsin. Qalğan yollarımız bəxit şadlıqda